Ömür ötken sayın yaşara güner Osulay мәңгіге ши тұрған күн Yaşagan sayın yaşayacağına Yaşarıp yaşayacağına Жерлік, көмек қожалық һәм мәктәп тормышы һәрчак бердәм булуына ирешелә. Моңа дәлил булып, бәйрәмебезнең кадерле кунаклары арасында Урал авыл хуҗалыгы кооперативы җитәкчесе Хабибрахманов Газинур Хатим улы һәм Ульяс авыл җирлеге башлыгы Маликов Рамил Файзыл Хак уллары да бар. Сүз сезгә бирелә. Рәхим итегез. Хабар белән инде без. Хабар Хашимов системада әйтмәгәнгә гаеп итмәссез, әйтеп узарым булсын. Без инде бала чакта бергә уйнабыздык. Күбрәк инде алар урамын ягарам дип әйтәләр, минем әбиләр шунда булды. Biz анда бөтенебез күпме топлашсак та, беребез дә кайтып әти-әниләргә әрәп мәгълүм итәләр.